Мен өзім район администрация башлығы боларақ, сіздің ауыл мәктәбі білен әр вақыт қызық сынап тұрам. Бек зор рахмат, Рафаэль Разакович, бек зор рахмат. Четтегі ауларны ихтибарсыз қалдырға ярамай. Бек дұрыс сөйлейсіз, Рафаэль Разакович, солай керек. Менә өзімнің исемнән сізге компьютер бүләк итәм. Бек зор рахмат, Рафаэль Разакович, бек зор рахмат. Рақсанын айылыңы. Менә тағын сізге DVD плеер. Балалар! Olmadı, tағы бір балалар. Рафаэль Разакович, біз өзімізде биылғы оқу жылын бек зор уңышлар белән тәмамладык. 3-нче класстагы 4 оқучының 3-се отличный. Молодцы! Тек менә Хамид кенә менә күчмичә классында 2-нче елга утырып кала инде. Борчылма, Хамид. Мин дә 2 ел күчмичә утырып калган идем. Үзебезнең авылда якынракта күрше авылга кадәр сирелеп йөргәнче. Әйдәгез әле хәзер күңеллерәк нәрсәгә күчик әле. Беләсезме, Рафаэль Разакович? Сез башлап җибәргән район буенча кыш бабайлар конкурсында безнең мәктәпнең завхозы Фәрит абыегыз балалар кыш бабайлар конкурсында 1-нче урынны яулады. Әйдәгез әле тәбрик итик әле. Инде менә район администрация башлыгы Рафаэль Разакович Фәрит абыегызны путевка белән бүләкли. Фәрит, монда кил. Бу путевка Казандагы Идел татар яшьләре лагерына. Котлыйм сине. Рәхмәт. Котлыйбыз, Фәрит. Котлыйбыз. Миңа кузгалырга вакыт. Сау булыгыз, балалар. Сау булыгыз! Мәктәп бинасының исәме бизиште. Нәрсә син һаман минем арттан ияреп йөрисең, ә? Я, ничек? Заттыгызмы? Бик әйбәтләп затып җибәрдем. Түбән алмаштырга булсам диде. Путевкага килгәндә кашанга ул? Каникуллар башлангач китәргә. Юк, мин барам. Нишләп? Соң нишләп дип юри чакыралар алар. Белеп торам, районга барып җитү белән военкоматка стереп кертәчәкләр. Тагын врачлар, тагын шул анализлар. Әйтәм, җирләнеп бүген төшемдә күн итекләр күреп саташып буянган идем. Эй, саң бит инде язгы чакырылышка солдатларны җыеп бетердек, күптән отчет бирделәр. Юк, барыбер бармыйм. Тиздән сабан туе җитә. Крашка чыгасым бар. Эй, барбер йыгалар бит инде сине. Юк, яхшылап әзерләнәм. Диета, витаминнар белән генә тукланам. Но, аңлап булмый бу хәзерге яшьләрне, Но, Фәритенем, әгәр дә менә синең кебек чагым булса, бер дә уйлап тормасым, үзем генә китеп барыр идем дә менә. Радикулит. Нишәйт итә? Бөтен дөньядан яшьләр җыела бит анда, Фәрит. Дуслашып, танышып кайтырсың. Смешарик. Әйе шул, Фәрит. Син тәҗрибә уртаклашырсың. Мәктәп бакчасында үстергән кәрле карбузларың белән сөйләрсең шулар турында. Юк инде, җитәр инде, бармыйм. Беләсеңме? Син мондый бәхет сиңа килеп торамыни. Ул бит гомергә бер генә була торган нәрсә. Эй! Синең аркада бүтән безгә бер нәрсә бирмәячәкләр аннары. Рәм итмә инде путевканы, Фәрит. Соң, әрәм итмә дип. Үзең бар, үзең бар. Менә Рәхсәнә барсын, ул да бит яңа елда минем арттан кырхаз булып ияреп йөргән иде. Кем булып? Кар кызы булып. Син барсын алай булгач.